Ноябрьдән 11-не кадәр Казанда Аяз Гыйләҗев әсәрләре буенча куелган спектакльләр декадасы узачак. Тамашалар Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәләрендә уйналыр дип көтелә. Бүген бездә кунакта театрның әдәби бүлек мөдире, программаның директоры Нияз Игламов кунакта. Аның белән әлеге декада турында сөйләшеп алырбыз. Хәерле көн, Нияз. Хәерле көн. Әлеге декада Аяз Гыйләҗев әсәрләренең безгә яңадан әйләнеп кайтуын күрсәтә. Моңа беренче чиратта аның әсәрләрен укып тәрбияләнгән буын кешеләр һәм аның чордашлары шаттыр дип уйлыйбыз. Декада уздырылуны аның 90 еллыгы уңайыннан оештырылган бер чара итеп кабул итәргәме, әллә инде аның әсәрләренең актуаль булуын танумы бу? Монда без беренчедән спектакльләрне күрсәтәбез. Төрле театрлардан, хәтта Хакасидан килгән театрны, Хакас театрын Тапанов исемендәге Чаршын җиренә куйды ул. Һәм менә шушы спектакльләрдән соң башлана фәнни безнең өлешебез. Конференциялар. Фәнни конференциялар, алар 11-12 көннәрендә булачак, узачак КФУда, КДУда. Һәм ул әлбәттә ниндидер башлангыч, яңа сулыш, чөнки хәзер инде безгә аңлашыла, Аяз Гыйләҗев ул безнең классик. Ул күпмедер вакыт, күпмедер дистанция кирәк иде аны аңлар өчен, һәм күпмедер дәрәҗәдә берничә дистә ел аның пьесаларын куймады татар театрлар. Куелмады ул практически, ләкин хәзер инде бөтен татар театрлар аны куярга тотынды. Һәм ул 90 еллыгы белән бәйле түгел. Әйтик, Әлмәт театры ул күптән инде ул эшне башкара. Ул инде төп авторлардан берсе алар сәхнәсендә, безнең сәхнәбездә ул кызганычка каршы 60-нчы елларда гына шундый төп автор булып алды. Балданнар аны алыштырды. Аяз Гыйләҗевнең чоры булып алдымы? Бит һәрбер драматургның үз чоры була. Юк шул, минемчә, аның чоры киләчәктә килер, һәм ул пьесалар белән генә бәйле түгел, ул аның проза әсәрләре белән күбрәк бәйле булыр. Соңгы вакытта, мәсәлән, без куйдык Әтәшне, Әтәш менгән читәнгә повесте буенча, һәм ул да 90 еллык юбилей өчен түгел, берничә ел, менә 4 елдан артыктыр Фәрит Бикшәнтәев җирдә шундый фикер белән менә Аяз абыйны куясым килә, ләкин пьесаларны укыдым, юк, пьесаларга җан тартмый, менә проза әсәрен һәм сайлады, Җомгагын Киеш белән укыды, башка язгы кәрмәннәрне һәм башкалар менә сайлады инде Әтәшне. Һәм минемчә уңышлы булды бу куелыш. Гомумән хәзер татар театр сәнгате ул күбрәк прозага юнәлеш алып бара. Һәм ул да табигый, чөнки мәсәлән язган авторлар, драматурглар җитми безгә. Чөнки мәсәлән Туфан Миннуллин шул ук Аяз Гыйләҗев иҗат иткән чорда, әйтик, теге чәчәк аткан чорда 70-нче, 80-нче елларда бездә 4 театр кына иде, профессиональ театр. Инде хәзер без 12. Безгә пьесалар җитми башлады. Драматурглар саны кызганычка каршы зур тизлек белән артмый, ләкин без тырышабыз әлбәттә, ләкин без теләгән чәрәк килеп чыкмый. Шул. Шуңа күрә менә Аяз Гыйләҗев, һәм ул әлбәттә безнең гомумән татар әдәбияты өчен 20-нчы гасырның, бигрәк тә 20-нчы гасырның әдәбияты өчен төп фигуралардан берсе. Шәхсән үзем өчен ул иң төп автор. Мин аны чагыштырмыйм әлбәттә, ләкин аның чордашлар белән барыбер чагыштырудан китеп булмый. Ул миңа ничектер якынрак, чөнки ул бик яхшы белгән бөтен дөнья әдәбиятны. Ул ничеклек шикләнмәде менә җирле проблематика гына. Безнең бит прозаның иң төп проблема шу, ул бик җирле, аны тәрҗемә итә башлыйсың башка телләргә. Һәм проблема шул, менә бу нигездә генә кала. Шул. Авылдан еракка китми. Монда авылда барса да вакыйга, аның ул барыбер бөтен дөньяда бара. Ул гамәл. Шуңа күрә менә ул андый авторлар бездә кызганычка каршы бик аз, һәм аларның беренче рәтендә тора инде әлбәттә Аяз Гыйләҗев. Шуңа күрә без шундый, без уйлаганбыз, хыялланганбыз, менә шундый
зур бер фестиваль сәнгать, төрле сәнгатьләр фестивален уздыруга баштан. Андый фестивальләр бар. Мәсәлән, Воронеж каласында Платонов исемендәге фестиваль бар. Анда музыкаль өлеше дә бар, сыңлы сәнгать өлеше дә бар, театр өлеше дә бар. Ләкин без пока менә беренче елны театр белән фәнне Аяз Гыйләҗев эгидасында берләштердек. Инде киләчәктә без уйлыйбыз тагын менә эшне дәвам итәргә. Чөнки иң куркыныч безнең өчен иң куркыныч нәрсә ул менә без ул чараны аның 90 еллыгына үткәрәбез дип. Инде аннары оныталар 5-10 елга юк. Алай түгел. Һәр вакыт, һәр даим шулай алып барылачак бу эшеме? Без тырышырбыз инде. Әлегә мин сезгә менә шушы Менә чынлап та аның бит 5-6 гына сәхнә әсәрен беләбез бит. Аның бит 30лап пьеса, 40ка якын пьесаның, әлбәттә, алар бөтен шушы бөтен пьесалар, алар бер тигез дәрәҗәдә язылмаган, кызганычка каршы, ләкин югалган көн, эш аршын җир, ефәк баулы, былбыл кош һәм кар астында кайнар чишмә. Тагын бер 4-5 әсәр, минемчә, инде ул классик безнең фондына керә һәм аларга тора-бара менә татар театрлар мөрәҗәгать итәчәкләр киләчәктә дә. Һәм көтәбез менә Туфан Миннуллин хәзер бит төшеп бара репертуар бөтен тегет. Ни өчен? Чөнки хәзер аңа да ниндер дөрес бәя биреләчәк. Менә 12нче елга хәтле ул безнең замандаш иде. Замандаш турында классика әйтү ул ничектер аны тере классик дип йөрткәннәр, минемчә ул дөрес түгел. Хәзер тормыш үзе сайлап җибәрә менә кайсы әсәрләр аның менә мәңгелектә калачак, кайсы әсәрләр инде үз вакытында яңгыраган. Һәм менә Аяз Гыйләҗев ул процедураны үтте дигән сүз менә хәзер вакытта. Ул табигый нәрсә. Монда бер ни дә курыкмаска кирәк. Ул һәрбер зур драматург, һәрбер зур язучы белән аның үлемнән соң ниндер теге уже ул классик булып туа яңадан. Замандаш түгел. Менә шулай. Шуңа күрә менә без бик теге ул программаны бик ничектер бөтен монда аңларга кирәк. Бөтен театрларына чакырмадык монда. Иң әйбәт спектакльләр белән чакырдык, чөнки монда безнең өчен сан түгел, сыйфат мөһим менә шу программаның. Һәм нишлисең, хәзер яшь буын тамашачы, яшь буын укучы, ул бәлкем безнең кебек Аяз абыйны белми иҗатын. Шуңа күрә биздермәскә иде ниндер теге уртакуллы куелышлар белән биздермәскә иде менә шу яшь буынны. Безнең бит шундый да шундый бер теге җәмгыятьчелек алдында шундый җаваплылык бар һәм без менә беренче чиратта менә аны искә алып, бөтен тамашачы, бөтен катламнар өчен, бөтен буыннар өчен аны искә төшерергә аның исемен. Ләкин беренче чиратта без яшьләр турында уйлыйбыз һәм менә беренче көннән үк аларны куркытып читкәрәк этәргә ярамый, әкренләп тартырга кирәк һәм әлбәттә бик монда бик диккәтле, бик игътибарлы булырга кирәк. Теләсә нинди әсәрне китереп булмый, чөнки төрле театрлар безнең, алар бөтен татар театрлар, дәүләт театрлар тигез дәрәҗәдә эшләмиләр, кызганычка каршы. Нишлисең? Бар лидерлар, бар инде сынга калучылар, бар ниндер теге бар гел яңалык эзләүчеләр. Төрле Аллаһка шөкер шулай ул. Чөнки хәзер төрлелек заманы бик дөрес дип дөрес әйтәсез, потому что менә безнең дә ул бүген лидер, иртәгә ул сынга калып бара. Инде берсе көндә ул тагын лидерлыкка кайта. Ул да табигый нәрсә, чөнки театр бер урында тора алмый. Әгәр бер урында таптанса, инде ул аның кызыгы калмый. Кызыгы калмый һәм ул артта кала. Чөнки театр гел тормыш белән бәйле һәм шундый драматург, мәсәлән, Аяз Гыйләҗев кебек драматург, ул аны бик яхшы аңлады. Көндәлек, монда таланттан тора инде әлбәттә. Көндәлек темасына язганда, ул барыбер ничектер мәңгелек турында ничектер уйлаудан туктамаган. Бәлки уйламаган да, монда бит ул бит бөтен нәрсәләр иҗатта анализ бирү авырдыр. Аның турында
уйламый да иҗат кеше кайбер вакытта. Ул интуиция белән килә, ул ничектер менә көтелмәгән ниндидер образлар тудыра, аның иҗат фантазиясе. Монда бит минемчә болай, менә мин хәзер мәңгелеккә языйм әле мин дип утырып булмый бит монда язарга. Языйм әле мин хәзер гениальный әсәрләрдә. Ул бит просто ирексездән туа. Ни өчен кеше язучылык әдәбияткә яза башлый менә әсәрләрне. Аңлашыла бит. Димәк, аңа уже гади сүзләр җитми. Аңа әйтем сөйләмнәр уже җитми, ул уже язарга тиеш. Менә язганда бит җөмләләр башкача, башка төрле җыела. Яхшы. Димәк, инде тамашачыларыбызны шушы декадада декада безнең башлана, монда тагын бер нечкәлек бар. Әлмәдә Хакас театры белән бәйле. Ул менә ул декаданың беренче спектакле күрсәтеләчәк Тинчурин исемендәге фестивале кысаларында 5 ноябрьдә. Чөнки алар да чакырганнар, без дә чакырдык һәм алар уртак тел тауып сез икәйберне бергә. Әйе, бер спектакльдә ике чарада бигрәк һәм без сорадык, алар безгә каршы килмәгәннәр, киресенчә сорадык, без соңгы көндә, фестивальнең соңгы көнендә уйнарга менә Шашын җиренә. Һәм аннар инде ноябрьнең 8-ннән башлап һәр көн сайын менә матур әсәрләр, сәхнә әсәрләрен күрсәтәчәкбез без. Теләге булган һәрбер тамашачы килә ала, карый ала, кызыксына ала һәм үз бәясен бирә ала. Билетлар сатуда. Рәхим итегез. Әлегә баралар. Тиздән бетәчәк. Рәхмәт, Нияз, менә рәхмәт сезгә. Бүгенге тамашачыларыбызга җанлы әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә